21 aprel ilibizdə Jirli Uzidərə orqanları günü bularaq tırkəlgən. Alarının vəkalətləri indi rayon avul jirliklərində problemalar tez həll etiləmə. Efirdə Toyonun Oqtaz tapşırığı studiyada Almaz Qafiyat bilsəmisiz. Hayırlı kiş müxtərəm qonaqlar, barağızında başınızda timəylər var. Əgər də olda yanğıran fikri bilən kilişmisi ikən qızıl timəyə basas, kilişdəki zəngər həm oq neutralitet bilgisi. 2012 yıldan beri ötkərilə, indi 10 yıllıq tarixi var eləgə beyramның. Rəmis əfəndə, başda anlatıp gitsək idi, Jirli Uzidərə orqanları deyəndə biz nərsəni kuzalında tutabız? Bu düşünce halk arasında bir qarağında rızasızlık tudura. Avul Sovyeti bitinde ol. Anonik ne dediler avur termin bilen atısız deyip. Ama lakin indi isimni nişikte atarga bula, jisimi büten. Misal için Sovet zamanında avul Sovetleri, bizning de halkның көңеліне şulay kirip kalgan ol devlet sistemasına, birdem tutaş devlet sistemasına kireydi. Hem ol indi 90'lı yıllarda özgerdi. Rusya Federasyasında da Tatarstanda da avul Sovetleri СМС деп, Совет местного самоуправления деп үзгәртелде. Бу фақат авыл советларына кагылды. Шунда инде үзгәрешләр кирде. Ә менә 2006 елдан инде гомумән муниципаль шулык җирле үзидарә төшенчәсен аңлата инде ул килеп кирде. Hem şuşu rəvişli 70 yıllar boyu yaşayan terminini kaldırıp bulmaydır. Ol müstakillik, ol halk, ol siz, biz, şehir halkı, avul soveti halkı, rayon izekleri halkı bugünkisi günde totaş bir jirli uzidare sistemasında yaşayız. Nəsəsi bilən ayrılağı, Yüzer əfəndim, şundan da bazı türlü sistemalar, ili biz deyək, respublik, rayonlar var, bulingen, gümən əlegi strukturada jirli uzidare orqanların indi orun alıp tura? Үтірі керек, біз бетінде әрбір дәулет ұйышмасы әйбет дәулет организациясының ішенлігін, шул вақытта жерлі үзидарәлерінің ішенлігіндеген құқықи негізлерден шығып қарайбыз. Менә шушыннан шушы көзден шығып қарағанда 2003 елінің 6 октябрінде Россияда қабыл етілді, Россия Федерациясында жерлі үзидарә органдарының uyuşturuның гомуми принциплар яки нигезләре дигән закон, 131 номерлы закон ул. Менә шушы елдан башлап дип әйтим инде мин, теге яңаша җирле үзидарә системалары тагында камилләшеп киттеләр. Biz bit инде теге дәүләт структураларына караганда, аларны гомумән 3 дәрәҗәгә бүлеп өйрәнгән. Беренче дәрәҗәдә инде ул безнең федераль дәрәҗәдәге оешмалар дип әйтгәндә, әйбәт вәкаләтле оешмалар, аннан соң региональ яки төбәк оешмалары һәм инде муниципаль берәмлекләр дип әйтәбез, муниципаль теге район күләмендәге һәм менә бу җирле үзидарәләр булар инде иң төп муниципаль берәмлекләр булып авыл җирлекләре, шәһәр җирлекләре керә һәм инде аларга ничек дип әйтим, таякның иң авыр башыдан шуларга төшә торгандыр. Чөнки менә шушы җирле үзидарә органнары җирле халыкның нинди проблемалары, нинди сораулары бар, барсын да хәл итәргә тиешләр. Менә шушы мин әйтеп үттем бит законны, әйбәт 133 федераль закон дип. Менә шуны мин караган идем, әйбәт анда җирле үзидарә органнарының теге әнчектәтимәле бурычлары язылган, ул 14нче маддәдә ялгышмасам куелган, әйбәт ул 4 кенә пункттан тора. Әмма дә ләкин шул 4 пунктның беренче пункты 40 подпункт дип әйтегәндә русча, әйме? Шуннан тора. Анда нинди генә вәкаләтләр, нинди генә бурычлар куелмаган. Монда аерым мәсьәлә инде. Монда әгәр дә кирип китсәк, шуннан да озак сөйләшергә мөмкин. Камил әфәнде, менә шуннан да кыскача аңлатсак, гади тел белән, халык теле белән аңлатсак, вәкаләтләре нинди аларны бүген? Аларны менә шул закон буенча дип әйтик, хәтта буйсынмыйлар дип тә язган. Гомумән бүген буйсыналармы алар? Ниндирәк вәкаләтләре бар аларның? Әйтергә кирәк, җирле үзидарәләр бүген авылны тотып торучы бердән бер уйышма. Аның теге авыл халкын нинди генә мәсьәлә буенча иртә таңнан торып шунда бара. Төннә дә килә аларның янына. Менә бала туса да авыл советы кирәк, үзидарә нәрсә генә булмасын, хәтта ки тәрбия мәсьәләләрендә дә. Ир белән хатын ызгышса да авыл советына традиция буенча баралар. Аның үзенең активы бар, аның үзенең депутатлары бар, аның үзенең идарә ниләре бар, таяныч кешеләре бар. Менә шул оешманы әгәр дә үзгәртү инде халык белән киңәшеп, авыл кешеләре белән, авыл бит авылның язмышы дигән сүз, авыл советлары бетте, ул инде авылның бетүе дигән сүз. Чөнки авыл советлары ул бүгенге көндә мәктәпне дә, ул бүгенге көндә клубларда дигән сүз, ул бүгенге көндә китапханада дигән сүз. Кыскасы, авылның бөтен язмышы авыл советларына бәйле. Һәм аны ниндидер бер теге фәрманнар белән, нинди уйламыйча торып үзгәртү
бик аяныч. Азат Кукмарада ничегрәк хәл? Мара аерылым дәүләт түгел, республикада 45 район ишендәге район буларак, безнең инде шулык бөтен республикабыздагы булган районнар шикеллек, вәкаләтлек тәген бүленгән шулай тәртибе буенча инде һәм вертикаль власть дагын ул бездә инде башка районнардагы шикеллек билгеләп куелган. Җирле үзидарә белән бүгенге көндә кемнәр эш итә, аның үзләре аның беләләр авыр ягындагын, аның әшесен дә беләләр һәм төшесен дә беләләр дип әйтергә була. Чөнки җирле үзидарәнең бүгенге көндә үзенең үстендә зур йөкләмә ята. Алар бөтенесендәге бүгенге халыкның исән-имин булуына зур максат бурыч куеп эш итәләр. Иртә белән менә бик дөрес итеп аңлатып киттеләр бит инде. Ир-ат белән хатын-кыз талашса дагы, пожар булса дагы, или бүтән төрле чыпылар килеп чыкканда дагы, безнең халык бүгенге көндә иң беренче рәттә алкая бара, ул җирле үзидарәгә бара. Безнең районыбызда дагы инде бүгенге көндә менә 30 җирле үзидарә бар. Берсе инде аның шәһәр, 29 авыл советы дип әйтәбез инде. Анда инде безнең вертикаль властьда инде ул президентыбыз куйган бурычны үтәп, район башлыгыбыз куйган бурычларга этәреп, инде җирле үзидарәдә халык үзенең мәнфәгатьләрен, үзеннән чыккан бөтен бурчларны депутатлары белән җирле үзидарәдә хәл итеп, менә шушы кешене сайлап куеп, әле бит ул элеккеге авыл советы дип әйтсәк, бүгенге көндә җирле үзидарә, алар бит әле баралар безнең ни булып, җирле депутатлар һәм теге җирлектә алар башкарма комитеты җитәкчеләре булып сайланалар бит инде. Һәм менә шушы булган барлык хозяйственный вопросларны, булган инде төрле башка төрле сорауларны дагы алар үз чиратында бүгенге көндә хәл итә ала. Аларның мөстәкыйльлекләре бүгенге көндә шиксез. Менә шул. Әйе, монда бары тик кәгазьдә генә мин моны гына эшләп утырырга тиеш дигән фикер юк. Нәкъ менә шушы дәрәҗәдә, әгәр дә ул югарак булган саен, бәлки менә безнең бар мәсәлән шул ук кагыйдәләр, безнең бар устав дип әйтик, менә сез әйттегез бит, төрле пунктлар бар дип, шуңа гына таянып эш итсәләр, бәлки эш бармаган да булырдыр инде. Бигрәк тә авыл җирлегендә бары тик кәгазьгә теркәлеп кенә шул ук ир белән хатын арасындагы мәсьәләне дә хәл итеп булмыйдыр. Миңа калса, Рәсим әфәнде, Лаеш районында шулай ук ниндирәк мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итәләр? Лаеш районында шундый мәсьәләләр безнең. Шундый ук хәлләр, халыкның проблемасы бөтен җирдә бетерледер инде. Ниндирәк бүген, ниндирәк аеруча? Бүген көндә инде халыкны борчыган мәсьәләләр, ул әлбәттә тормыш мәсьәләләре күбрәк борчый. Анда яшәеш мәсьәләләре, кемгәдер юллар кирәген яхшырак, кемгәдер торыш шартларын яхшыртырга кирәк. Менә шундый мәсьәләләр безнең. Хәл ителәме алар? Менә кемнәр хәл итәргә тиеш? Аны бит инде җирле үзидарә генә хәл итә алмый әлеге мәсьәләне. Менә ниндирәк системада эшлисез дип әйтик, менә шул халыкның фикерләрен бәлки җитәкчеләр дә ишетсен өчен. Әлбәттә җирле үзидарәнең менә безнең инде төп эшебез дип беләсе килә. Без бит инде шушы кешеләр белән берлектә барабыз. Һәм кешеләрнең шушы төрле сорауларын без аны власть органнарына җиткерүчеләр. Һәм шулай җиткереп, әлбәттә менә бу аларның сорауларын, мәсьәләләрен без шишергә тырышабыз, ниндидер программаларда катнашып. Программалар хәзер көндә бик күп, Аллаһка шөкер, республика тарафыннан бик күп программалар куелган. Шуларда катнашып инде ул мәсьәләләрне без хәл итәргә тырышабыз. Рамил әфәнде, сездә ниндирәк мәсьәләләр, шулай ук менә әгәр дә халык белән мөнәсәбәт дип әйтсәк, иртәдә, кичтә, төндә хәтта эшләргә туры киләме? Борчыйлармы алар сезне? Һәм сез моңа ничегрәк карыйсыз үзегез? Авыл җирлегендә яшәүче халык белән һәр вакыт бергә, иртәдән кичкә кадәр аларның шатлыклары булса, алар өчен куанабыз, кайгылары булса, борчылабыз. Безнең инде 8 яшькә килеп, 5 яшьтән кайтып китү дигән әйбер юк. Шимбәдә юк, бездә ялда юк. Менә хәзер бит инде 10 көн май бәйрәмнәре көтә безне. Бездә инде андай әйбер бөтенләй каралмаган. Без инде хәзер менә бу атнадан әмәлләр башлыйбыз. Зиратларда әмәлләр башлана. Кыш көне җыелган чүпчәрдән чистарнабыз. Һәм инде авыл кешесе бит шулай каралган, менә республика күләмендә дә яңа программалар кабул ителә. Менә бүгенгесендә без эшлибез. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга субсидия бирү буенча программалар каралган. Шәһәрдә ул җиңелрәктер. Но авыл кешесе 60-ның тәгәренә чыккан олы кеше дип әйтик инде, ул компьютерны да белми, госслугын да без аныңа ясап бирдек инде. Менә ул кешеләрне без компьютерга кертәбез, аларның налогларын карыйбыз, аларның субсидия киләме юкмы, менә аларны карап торабыз.
Без бу законда язылган вакыйгалар белән генә чикләнмибез. Шул имкан шулдыр. Камил әфәнде Кызыл утка янында тыңлау. Мин бирдә чыннан да авыл җирлекләрендә бик күп эшләр эшләнделәр. Әмма ләкин бүген без бәйрәм уңаеннан булса да тапшыру үзебезнең проблемалар киләчәктә авыл җирлекләрен нәрсә көтә. Чөнки бүгенге көндә закон проекты эшләнгән. Ул 26 майга кадәр аны үзгәртү мөмкин әле, тәкъдимнәрне бирү. Инде безнең Татарстанда бик актив катнашты бу юнәлештә. Әмма ләкин безнең фикерләрне искә алырлар дип уйлыйм мин, өстәгеләргә ул барысы да җиткерелгән. Менә үзегез уйлап карагыз, бүгенге көндә чыннан да авыл җирлекләрен тоту бәлки дәүләткә ул күпмедер дәрәҗәдә кыенрактыр, чөнки аларның саны бик зур. Үзегез беләсез, 800-дән артык бездә ни бар, авыл җирлекләре бар, барлык 1000-гә якын. Анда бит штатта бар, анда акча чыгымнары да каралган. Һәм шушы нидән минемчә шушы чыгымнардан котылу өчен яңа закон проект эшләнде. Ул кызганычка каршы бездә бит кайвакыт халык белән теге киңәшәләр, әмма ләкин барыбер нидә закон кабул ителергә мөмкин. Әгәр ул кабул ителгән чиракта, димәк авыл җирлекләре бетәчәк. Бу вакыт аралыгында Камил әфәнде нәрсәләр үзгәртергә була? Бу хакта без рекомендация үзгәртергә була. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны ноктасы тапшыруы, җирле үзидарә органнары көне уңаеннан әлеге студияда без фикер алышабыз. Реклама киткәнче әйтә башлагыз, Камил әфәнде, ешыннан да менә нәрсәләр үзгәртергә була бүген? Менә нидә яңа закон проектында, булачак закон проектында име Крашенинников тарафыннан һәм тагын берничә кеше анда тәкъдим ителгән закон проектын карап чыктым. Анда карала нәрсә? Авыл җирлекләре бүгенге көндә начармы, яхшымы, аның үзенең штаты бар, аның үзенең транспорты бар, аның үзенең чыгымнары бар, аның керемнәре бар, аның теге кем әйткәндәй салымнары бар. Әмма ләкин хәзер bütün нәрсәләрне кыскартып, монда авылга староста куймакчы булалар. Староста дип сайлап. Ул инде җәмгыять кем әйткәндәй башлангычында эшли торган кеше булачак. Бушка инде гадител белән әйтсәк. Бу инде авылны бетерүнең бер юлы. Шуңа күрә монда инде халык фикерен өстәгеләр искә алырлар дип уйлыйм. Сез нинди фикерләрне килешмәдегез, Рамис әфәнде? Бу чиракта инде чынлап та федераль закон нигезендә үзгәрешләр керү бара. Ул инде 25нче елга кабул итеп бетләргә тиеш. 23нче елда булырмы, 24нче елда булырмы? Моның өстендә инде безнең Дәүләт Советында Марат Готович комиссиясе бик нык кына эшләде. Районнар белән тур элемтәдә торды. Без үз фикерләребезне җиткердек. Шул ук Дәүләт Советы утырышларының берсендә президентыбыз булай диде, Рөстәм Нургалиевич. Дөньяда бер генә җирдә дә 2 дәрәҗәле җирле үзидарә органнары юк диде. Димәк инде без аны ачыклап китмәдек. Безнең бит инде район муниципаль берәмлекләр дидек. Ул шушы система яшәп килә. Һәм авыл җирлеге муниципаль берәмлекләре. Бу Татарстанның 2006 елда матур гына шушы демократик принципларга таянып, шушылай кертеп калдырган иде. Безгә шулай кулай күренде ул. Әмма ләкин инде яраклашмыйча да булмый булар. Һәм шушы Марат Готович комиссиясына биргән күп санлы, мин башка районнарның тәкъдимнәре белән дә таныштым. Без шундыйрак фикерләрне әйттек. Һәм ышанабыз, теге паника таратасы килмәй, битереп ату турында сүз бармый, шушылай бушка эшләтү турында гына сүз бармый. Күпчелек очракта элек җирле үзидарә ниндидер территориаль берәмлек тәшкил иткән икән, аларны үзгәртмичә калдырырга. Ул битендә хәзер муниципаль округ дип аталачак. Район, авыл җирлекләре бөтенесе бергә берләшә. Шушы берләшкән рәвештә район җирлегенең, филиалы дип атыйкмы без аны, шундый ук башкаручы кеше. Хәзер дә безнең штатлар күп түгел бит инде. Рәис мул, староста дип атыйкмы, аның әлеге дә баягы исемен төрлечә атап булар. Һәм инде әлбәттә менә шушы коллегалар бик дөрес әйтәләр, халык белән эшләгәндә бик җиңел түгел районнан. Әлбәттә, моны эшләгән кеше бигрәк тә яхшы беләдер. Ул калачак дип ышанып калабыз. Менә шушы үзгәрешләр шушы. Ләкин шул ук вакытта без әйтәбез, халык нәрсә борчый дип. Шул ук җирле үзара органнар җитәкчеләре нәрсә борчый икән. Шул хакта да сөйләшәсез. Менә нәрсәләрне хәл итәргә кирәк сезнеңчә, Азат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Эшчәнлектә инде бу очракта. Бер бөтен җирлекләр белән бер сораулар инде аларның бүгенге көндә вәкаләтлек ул бар, әмма дә ләкин нәрсә җитми, бөтен әйбергә дәгән ул средства, акча
мәсьәләсе җитеп җитми инде. Һәм аны барысын да сездән сорыйлар. Хәзер инде моның шишелеш юлларын инде бергәлектә эзлибез, алар белән район башлыгы бик зур ярдәм күрсәтә инде, президентка мөрәҗәгать итәме. Безнең бүгенге көндә республикабызда ул шартларны инде президентыбыз безгә канун ясаган шикелле итеп бүлеп биргән, чөнки республикада эшләп килә торган программалар бар. Ул программаларда бөтен коллегалар да катнашалар инде, бөтен райондагы шушында бик активлык күрсәтә. Менә шишелешнең юлы берсе шул. Икенчесе тагын бик яхшы эшләп килә бүгенге көндә республикадан тыш федераль программалар. Аларда да катнашу мөмкинчелеге бик күп. Моны инде шулай ук республикада күп районнар бик хуплап алдылар и үзләренең булган шушындый ниләрен, эшләрен шушының белән тулыландыралар, җавапларын шуның белән тулыландыралар. Һәм бик яхшы бер система бар дип әйтик инде без аның бүгенге көндә халыктан самообложение үзара салым җыю. Нәкъ менә шуның турында без аерым тапшыру эшләгән идек, чыннан да. Бу бит инде шулай ук әлеге җитәкчеләрнең дип әйтик активлыгыннан тора. Халыкка бит аңлатырга кирәк, бу эшләрне берлегәләп башкару да кирәк бит. Әлбәттә, менә 30 җирлектә үзара салымны җыюның аның тоже үзенчәлеге төрлечә. Кемдер инде халыкка якын итеп аңлатып бетерә икән, халык аны хуплап чыга. Дөрестән дә шулай кирәк. Без сезнең белән бергәлектә әйдәгез, мондый мөмкинчелек булганда нигә аны кулланмаска? Директор безнең республикада я. Әлбәттә, аны хуплап алалар һәм чыктылар. Менә без инде үзебез бүгенге көндә карыйбыз икән республикамда Күкмара районы бүгенге көндә беренчеләрдән булып, иң күп средства акча җыю һәм халыкка кайтару өстендә нык эш алып барды. Җирле үзидарә органнарының эшчәнлекләре аларның теге финанс яктан тәэмин ителүшенә бик нык карый һәм бәйләнгән. Бу очракта әйтеп үтәргә кирәк, бюджет кодексы, Россия Федерациясының бюджет кодексы нигезендә, ялышмасам, ул 45-46 маддәләр, анда каралган теге салымнардан кертемнәр җирле үзидарә органнарының финанс чыганаклары булып торалар һәм салым булмаган теге юллардан инде. Мин монда бер нәрсә әйтеп үтәсем килә, безнең теге укулар үткәргәндә без шулай ук җирле үзидарә башлыклары белән дә укулар үткәрәбез билгеле бер институтта. Шунда безнең бер җирле үзидарә башлыгы Каматамагы районынан ялышмасам, ул шундай тәҗрибә белән уртаклашты. Менә шушы җирле үзидарә органы үзенең муниципаль унитар предприятиесен оештырган. Аларга бу муниципаль унитар предприятиесен оештыру тыелмый һәм бу инде нәрсә бирә? Менә шу муниципаль унитар предприятиесе җирле үзидарә органнарының нинди проблемалары, нинди эшләре бар, менә шуларны эшли ала. Аннан соң ул теге коммерцияль эш күрсәтү буенча да шөгыльләнә ала. Бу финанслауның бер юнәлеше дип әйтер идем. Әгәр дә республика бюджетында каралсалар, кимдә кем теге җирле үзидарә органнары кайсы районнарда, муниципаль районнарда шул муниципаль унитар предприятие оештырасылар килә, бит аның устав фонды буларга тиеш бүгенге көндә 100 мең. Менә шушы чыгымнарны дип әйтәгәндә шушы финансларны республика бюджетына бүлеп бирергә булыр иде. Чөнки аларга әйтелгән бит җирле үзидарә органнарына, әйбәт үзегез финанс теге источникларны дип әйтәгәндә әйбәт табыгыз дип. Менә аны ничек табасың? Коммерцияль эш белән шөгыльләнергә ярамый аларга, әйбәт. Анда бюджет кодексында теге әйтеп үтелгән теге түгел. Кайсы чыганаклар менә бюджетны тулыландыру чыганаклар булып тора. Икенчедән, җирле үзидарә органнарында мин әйтеп үтер идем, иң зур төп байлык булып җир ресурслары калды. Чөнки теге җирле үзидарә органнар үзләренең хокукый актлары нигезендә кешеләргә шәхси йорт салырга җир бүлеп бирәләр. Аннан соң бүлеп бирәләр җир шәхси ярдәмче хуҗалык алып барырга һәм шулай ук инде менә безнең бар бит әле федераль закон 101-нче. Оборот изместил хозначение дип атала инде ул. Менә шул закон нигезендә теге кемдә кем үзләренең җир пайларыннан баш тарткан яки җир пайларын теге арендага бирмәгән икән, алып җавап предприятиеләр, ул теге невостребованный земельный доля санала. Менә шул җир пайлары хисабына шушы җирләрдәге җирле үзидарә органнарының милкәте булып аларга суд аркылы китәләр. Арендага яки сатырга булырга биргә мөмкин. Яки шул каршылыклар бар икән. Без кунакларга сүз бирик. Рәсим әфәнде, ниндирәк каршылыклар киртәләр белән чыгышырга туры килә шулай эшчәнлектә дип әйтик. Менә монда Илзар әфәнде кайберләрен әйтеп китте. Менә сезгә мөрәҗәгать иттеләр, килделәр. Хәл итеп булмый ул мәсьәләне. Менә нәрсәгәдер бәйле ул. Андый очраклар буладыр бит. Андый очраклар әлбәттә була инде. Менә монда безнең әйтеп киттеләр бит, ул финанс белән бәйле мәсьәләләр. Әгәр дә финанс булмаса, әлбәттә менә бу мәсьәләне эшли булмый. Һәм инде безгә районга мөрәҗәгать итәргә туры килә һәр вакытта да, район белән берлектә эшләргә туры килә.
җитәкчелек белән. Без аны үзебез генә берничә хәл итә алмыйбыз. Алайса хәл ителгән мәсьәләләр буенча сөйлик, менә нәрсәләр эшләнде якын арада, башта катлаулы булып тоелган ниндирәк эшләр башкарылды? Якын арада безнең күп әйберләр эшләнде. Әлбәттә, менә әйткәнчә программа буенча эшләнде безнең 2 ФАП төзелде. Безнең күп кенә капиталь ремонтлар башкарылды. Клуб дип әйтик инде, клуб ремонтланды, мәктәпләрдә капиталь ремонт башкарылды. Һәм алдагы елларда көтелә яңа мәктәп салынулар. Бу республика күләм һәм федераль проектлар нигезендә. Һәм менә бу самообложение буенча чыннан да бик күп эшләр эшләнде инде. Бик күп эшләр эшләнәчәк тә әле безнең алдагы планнарда тора. Сез кайсы фикер белән килешмисез? Мин нәрсәләр кымашаулы җирлек башлыгына Каршылыклар киртәләр. Киң куллаш җәеп эшләр өчен дип әйткән соравыгызга җавап бирәсем килә. Монда акча җитмәве ансаңлаштык. Ул инде бөтен җирдә дә бар. Аннан соң бүгенге көндә без җирле үзидарәдән күп әйберне таләп итәбез. Но көн тудымы ниндидер бер оешма я бүтән төрле надзор бүгенге көндә аңа аяк чала. Аяк чалу ул закон кысаларын теге яхшы мәгънәдә әйтәм. Эшләргә теләгән җирлек башлыклары бүгенге көндә төрле юлларын дагын табалар, программаларында да катнаштылар. Әмма дә ләкин аның бит әле өстендә бик күп вәкаләтлек йөкләмә ята. Ул йөкләмәне закон кысаларында дөрес итеп эшли һәм аның надзор оешмалары килеп штрафовать итә. Менә бу әлбәттә каян алсын? Ул бюджетта салынмаган. Ул әлбәттә менә бу аңа зыян сала торган аягына тагын бер теге нитәрә торган патношка бирә торган әйбер дип әйтик инде. Ләкин безнең вакытта әле күп калмады. Ничектер позитив рухта тәмамланасы килә. Бәйрәм булгач, Рамил әфәнде, начинан да эшнең уңаяклары дип әйтик һәм мәсьәләләр хәл ителә, кешеләрнең тормышы яхшырамы шул уңайдан? Соңгы елларда менә бу республика Россия Федерациясы тарафыннан кабул ителгән программалар безнең эшне күпкә җиңеләйтте. Менә аеруча инде бу самообложение программасы буенча Биктар районына 2013 елдан бирле куллана. Без инде баштагы елларны 100 сумнан җыя башлаган идек. Хәзерге ел көндә менә үткән җыеннарда без 2000 сум җыярга дип карар кылдык һәм җыеп бетердек. Менә программалар кабул ителә, менә бая әйтеп киттеләр. Кешенең акча җыю туры бер кыенлыклар тудыра, баштагы елларны бик авыр булды. Но соңра кеше күрә, бу җыелган акча аның үз авылына кайта, үз урамына кайта. Менә шуны күреп, хәзер акчаны җыю күпкә җиңеләйде димәсәк тә, но акчаны җыябыз и бу җыелган акчаларга эшләгән эшнең нәтиҗәсе дә күренә. Менә ул җирлегендә нидирәк кыскача гына әйтсәгез? Без инде менә юл салынгандыр. Юлларны салып бетердек. Зиратларның кыймаларын әйләндереп бетердек. Һәйкәлләрне ремонтладык. Барлык 6 авылда, менә минем авыл җирлегендә 6 авыл электр саклагыч дип әйтик инде, энергия саклагыч светильниклар куеп чыктык. Хәзер инде менә быелгы елда Алла берсе грант алып булса тракторга тагылмалы оборудование алырга дип йөрибез. Иң мөһиме шулдыр, яшьләр башкарыла. Рамис әфәнде, кыскача гына менә сезнең район мисалында булсын, республикада гомумән моңа игътибар нинди һәм дөрестән дә инде бездә башка төбәкләрдән аермалы буларак нинди эш башкарыла дип әйтә аласыз? Менә коллега бүтән авыл хуҗаты авыл җирлегендә нинди хаҗат эшләр бар, бөтенесен санап чыкты. Ул төрле уңыш белән эшләнеп бара. Мисал өчен без менә шушы эшләрне тыңлап торам да мин. Безнең инде булар район күләмендә эшләнеп чыкты дип әйтә алам. Алдан әйтелгән бүтән социаль инфраструктурага керүче объектлар ремонтланып бетте. Бүгенге көндә авылның социализы нык үзгәрде. Һәм шуңа күрә ышаныч белән әйтергә була, киләчәктә дә шушы программалар дәвам иткәндә, яңадылары өстәлеп торганда, без авыл җирендә чәчәк ясарга мөмкин дип саныйбыз. Һәм ул шулай була да бара. Һәм шуның өчен мөмкинлекләр тудырылган. Камил әфәнде, нәтиҗә итеп ясап әйтсәк, кыскача гына шулай ук җирле үзидарә органнарының бүгенге эшчәнлеген билгеләүдә нәрсә таянып тора? Бары тик теге булганны саклап, әйме булганны үстереп, мөмкинлекләрне күбрәк кулланып, авыл җирлекләренә таянып, авыл халкына таянып, авылны бетермис иде. Менә төп максат шунда. Азат әфәнде, бәйрәм уңаеннан кыскача гына нинди котлавыгыз бар, теләк тәкъдимнәрегез? Мин инде барлык җирле үзидарәдә эшләүче, үзенең гомере буенча инде шушы төп профессия итеп сайлаган җирлек үзидарәләрне профессиональ бәйрәмнәре белән тәбриклим. Исән-имин булсыннар, сау-сәламәт булсыннар, җирләрендә тынычлык булсын, һәм инде һәр теләгән
бурычларына ирешеп, төрле программаларда катнашып, районнарын, авылларын республикабызда иң күренекле, иң үрнәк итәргә язсы. Дөрестән дә шулай, халык белән җитәкчелек бердән булганда гына тормышта да уңай мөхит тудырырга мөмкиндер ул. Барлык җирле үзидарә органнары җитәкчеләрен әлеге һөнәри бәйрәм белән котлап саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.